Biz maxsus ravishda сөйлем әдәби тәрбиялек билгесе дигән шундай чыгышны сайладык. Менә чыннан да мәктәпне алып карыйбызмы, вузны алып карыйбызмы? Менә балаларда, студентларда шушы сөйлем әдәбе булдыруга бик зур игътибар бирелә инде. Мәсәлән, әгәр дә югары курсларны алсак, укыту планнарында шундай предметларында планлаштырылган сөйлем культурасы, культура речи, риторика, стилистика кебек фәннәр. Менә бу мәсьәлә шул сөйлем әдәбе тәрбияләү дип әйтгәндә, ул һәр вакыт актуаль булган һәм безнең көннәрдә дә актуаль булып кала килә. Әгәр дә мәктәпкә игътибар итәбез икән кабаттан, мәсәлән, без инде 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр балаларда менә шушы ничек итеп сөйлем әдәбе булдыру, менә ничек итеп аңа ирешү, шушы мәсьәләләр турында уйлыйбыз. Һәм әйткәнемчә, әлеге чыгышыбызның максаты татар әдәби телендә дөрес сөйләү һәм язу күнекмәләрен булдыру юллары белән танышу. Һәм биредә инде түбәндәге бурычларны хәл итү сорала. Беренчедән, татар теленең дөрес сөйләү күнекмәләрен үзләштерү, аның асылына төшенү. Икенчедән, телебезнең дөрес язылыш кагыйдәләрен истә калдыру. Бу да бик мөһим. Алга табан дөрес сөйләү һәм язу күнекмәләрен гамәлдә куллана белү. Теориядә генә түгел, гамәлдә. Язган һәм сөйләгән вакытта. Дүртенчедән, аралашу күнекмәләре аша сөйләм әдәбенә өйрәнү. Һәм киләчәк эшчәнлегебездә башкаларны да дөрес һәм матур итеп сөйләшергә өйрәтү. Мәсәлән, укытучы үзе генә моңа ирешеп калырга тиеш түгел, дип әйтгәндә, әйткәнемчә, мәктәптә укучыларны, югары йортларында инде студентларны менә шушына өйрәтү бик актуаль мәсьәлә. Һәм әгәр дә мәдрәсәләрне алабыз икән, мәсәлән, инде мәдрәсәләрдә дә менә шәкертләрне өйрәтәләр инде, мәсәлән, вәгазь сөйләргә, шулай бит инде бит. Вәгазь сөйләүдә ул бит инде бер дә җиңел түгел, һәм менә мәсәлән, анда 10-15 минут, мәсәлән, анда ярты сәгать дәвамында дип әйтгәндә, мәсәлән, кешеләрне кызыксындыра алырдай, менә шундый чыгышлар ясарга кирәк. Алар белән ничек итеп, мәсәлән, анда кай вакытта бит инде билгеле бер сораулар да килеп туа, шушы сорауларына ничек итеп китү, менә шушындай бик шушы очракта да дип әйтгәндә аның әһәмияте зур була. Сүз искиткеч зур тәэсир кешенә ия, һәм шул сәбәпле сөйләшкән, аралашкан вакытта һәр сүзне урынлы куллана белү сорала. Бу бик борынгы заманнардан ук килгән, һәм борынгылар да сүзнең гадәттән тыш көчкә ия булуына ышанганнар. Һәм шушы җирәктә хәтта табу күренеше дә барлыкка килгән. Борынгылар булай уйлаганнар инде. Мәсәлән, кайбер сүзләрне әйтергә ярамый. Бу сүзләрне кулланган вакытта, алар мондый сүзләрне кулланмаска тырышканнар. Һәм шушының эзләре төрле халыкларда безнең көннәрдә сакланып калган. Төрле ышануларда дип әйтгәндә. Мәсәлән, халык арасында елан дияргә ярамый, елан дисәң елыша, камчы дип әйтергә кирәк, камчы дип әйтсәң качып китә. Менә әбиләр шулай дип әйтә торганнар иде. Яки аю дияргә ярамый, аю дисәң, мәсәлән, урманда йөргән вакытта аю килеп чыгарга мөмкин, әйтеп урман хуҗасы дип. Мәсәлән, башка сүз белән аны алыштырырга мөмкин. Менә шулай кабатлап әйтәм, бу без татарларда гына түгел, башка халыкларда бар. Менә шушындай, димәк, сүзнең шушындай гадәттән тыш көчкә ия булуына ышану. Һәм сүзнең көче, тоткан урыны мәкалләрдә сакланып калган. Менә игътибар итегез әле. Мәсәлән, акыллы кеше сүз әйткәндә әйтер сүзен чамалар. Ягъни, нәрсә әйтергә телисең, сүзеңне чамалап әйт дигән сүз була инде ул. Алга табан, вак яңгыр тәнгә үтә, вак сүз җанга үтә. Менә вак яңгыр бит инде ул бер караганда коеп яуган яңгыр да түгел. Спас дип әйтәбез инде. Мәсәлән, көз көннәрендә ява инде. Ләкин ул инде бер яуса, ныклап үтеп ява инде ул. Әкрен генә ява һәм ныклап үтә. Менә шуңа күрә инде вак сүз әйтәсең икән,
bu monday нашар сүзләр турында сүз бара. Әйтик, син, мәсәлән, әйтик, кешенең күңелен зарарларга мөмкин. Күңелен калдырырга мөмкин. Шушны уйларга кирәк. Яки 100 кат әйткәнче бер кат эшләп күрсәт. Менә шулай киң тараш алган күренешләрнең берсе ул. Без инде еш кына күп сөйләргә өйрәтергә яратабыз, гамәлдә аны эшләп күрсәтеп билмибез. Кем ни генә әйтсә дә, бүре салам ашамас. Менә мәгънәсен төшенгәнсездер. Кем ни генә әйтсә дә, бүре салам ашамас. Бүре салам ашый дип кенә ул салам ашамый. Халкыбызда сүзне сөйләшә белү һәм сөйләү әдәбе өлкәсенә караган мәкаләләр дә шактый. Мәсәлән, каләмнән әүвәл сәлам кирәк. Ягъни каләм ул сүз дигән сүз. Ягъни сөйли башлаганчы, нәрсәләр әйткәнче, башта дөрес итеп, матур итеп кешегә сәлам бирергә кирәк. Синнән сорамаган сүзгә син җавап бирмә. Әүвәл уйла, аннан сөйлә. Сүзең булса, түгәрәк сөйлә. Ягъни артык сузма, иң мөһимен генә әйтеп бир. Һәрбер сүзнең урыны бар. Теге сүзне сөйләр өчен генә сөйләргә ярамый, урынлы итеп куллана белергә кирәк. Кешенең акылы сүзеннән, асылы фигыленнән билгеле. Ягъни акылы сүзеннән күренеп торса, димәк, акылы сүзеннән күренеп торса, теге әйтик, кешенең сущность асылы дип әйтгәндә, аның эшләгән гамәлләреннән күренә. Менә тормышта шулай да булырга мөмкин. Кай вакытта, мәсәлән, кеше кош булып сайрарга мөмкин. Күңеле аның, мәсәлән, туры килмәскә мөмкин сөйләгән сүзләренә, шулай бит инде, яки кылган гамәлләре дип әйтгәндә. Сүзе яманның үзе яман. Аз сүз белән күпне әйт. Менә шушындай күргәнегезчә, мәкаль әйтемнәрдә дә без инде сүзнең көчен күрәбез. Уку-укыту процессында сөйләм байлыгын арттыру өчен татар теленнән дөнья күргән электрон интерактив дәресләрендә кулланырга мөмкин. Әлеге дәресләр тел белеменең барлык бүлекләрен үз иченә ала. Мәсәлән, монда фонетика да бар, орфоэпия, графика, орфография, сүз ясалышы мәсьәләләре, лексикология, фразеология, стилистика һәм сөйләм культурасы әйтеп киттем, морфология, синтаксис һәм пунктуация. Ягъни, менә әйткәнемчә, инде монда кулланырга, шушы мәсьәләгә ирешкәндә кулланырга мөмкин интерактив дәресләрне. Һәм шулай ук менә бер чыгышыбызда алдагы елларда әйтеп киткән идек, менә балаларның, студентларның сөйләм культурасын үстергән вакытта инде кулланырга мөмкин фонохрестоматияләр. Һәм бу да шушы нәтиҗәгә ирешергә ярдәм итәчәк. Мәсәлән, мондый фонохрестоматияләр безнең шактый. Аларда төрле әсәрләр тупланган. Мәсәлән, Әмирхан Еникинең әйтелмәгән васият. Менә аны Ирек Бахманов укый. Курай. Әмирхан Еники үзе укый. Монда безнең студентлар белән тыңлаганыбыз да бар, шәкертләр белән. Мөхәммәд Мәһдиевнең Бәхилләшү әсәреннән өзеп язучы үзе укый. Менә аның тавышын ишетергә мөмкин. Шулай Мөхәммәд Мәһдиевнең Кеше китә җыры кала әсәреннән өзекне Ринат Таҗетдинов укый. Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар әсәреннән өзекне Ирек Бахманов укый. Менә күргәнегезчә, шушы классик язучыларның әсәрләрен үзләре укуы яки шундай сөйләм нәфис сүз осталарының укуы дип әйтгәндә, ул белем алучыларга аеруча зур тәэсир ясый. Һәм аларда шушы күркәм зәвык тәрбияләргә булыша. Һәм гомумән әдәбият чирен алып карыйбыз икән, аның нигезендә әдәп дигән сүз ята бит инде. Әдәп. Әдәбият шушы әдәп дигәнне аңлата инде.
Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә әдәп сүзенең түбәндәге мәгънәләре күрсәтелә. Әдәп ул беренчедән үзеңне тота белү кагыйдәләре дигән сүз. Икенчедән яхшы гадәт юла. Димәк, сөйләм дә әдәпле, башкача әйткәндә, матур һәм мәгънәле булырга тиеш. Чөнки ул тәрбиялekнең бер билгесе. Киресенчә, үзен тота белми торган, тәрбиясез, тыйнаксыз кешене кем диләр? Әдәпсез кеше диләр. Ягъни бар әдәпле, бар әдәпсез. Менә халык арасында инде без аны ишетәбез. Һәм шулай ук сөйләм әдәбе чыгышымның башында инде бу турыда азмы күпме әйтеп киттем. Стилистика өлкәсе белән дә бәйләнгән. Стилистика ул тел чараларын һәм сәнгатьчә сүрәтү алымнарын бер максатка ярашлы рәвештә куллану мөмкинлекләрен өйрәнә торган фән. Мәсәлән, шундый стильләр бар инде телдә. Иҗтимагый публицистика теле стиле. Ягъни ул вакытлы матбугат дип әйтик инде. Яки фәнни популяр әдәбият теле стиле. Мәсәлән, фәнни хезмәтләр язган вакытта. Рәсми канцелярия яки эш кәгазьләре стиле, документлар дип әйтик инде. Хатлар стиле, эпистоляр стиль дип әйтәләр инде. Матур әдәбият әсәрләренә хас стиль. Менә күз алдына китерегез. Мәсәлән, фәнни хезмәтләр язган вакытта монда бит инде матур әдәбият стилен бик кулланып булмый. Чөнки анда безнең терминнар бик күп дип әйтик инде. Моның ничкәлекләрен белергә кирәк. Һәм шулай, мәсәлән, элек менә хатлар язу бар иде бит инде. Хәзер бик хатлар язмыйбыз. Инде шуңа күрә, мәсәлән, әйтик хат язган вакытта анда шулай матур әдәбият стилен кулланып булмый бит инде. Аның үзенчәлекләре бар. Бар, әлбәттә, менә шундый әдәби әсәрләр, әйтик, менә Гадел Кутының тапшырылган хатлар әсәрен алсак, ул шушы инде эпистоляр стильдә язылган. Яни хатлардан тора инде алай бит. Бар ул әдәбиятта, башка халыкларда яки әдәби әсәрләрдә менә аның элементлары кулланыла. Менә күргәнегезчә, алар аралашып китәргә мөмкиннәр, берсе икенчесе белән дип әйтик инде. Ләкин монда артык мавырга ярамый, һәм шул вакытта һәрбер менә шу стильнең, димәк, үзенә хас булган үзенчәлекләре бар. Телне кайда, ничек итеп, ничкәлекләрен белеп куллану дигән сүз була инде ул. Димәк, сөйләм әдәбе әйткәнемчә стильләрдә дә күренә. Гомумән, сүздә генә түгел, язуда да әдәп булырга тиеш. Менә чөнки язган әйбер ташка уелган кебек дип әйтәбез бит инде. Һәм менә шу язылган әйбер ул гасырлар дәвамында сакланырга мөмкин. Һәм киләчәк буыннар менә шуңа карап безнең турыда фикер итәләр, шулай бит инде.